Исәмесез шәршәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Минзәләр районында бол кортлары күпләп үлә. Бүгенге көнгә минем 41 семья. Хәзер кортлар кыйлаларда кыйлалар, аманны кыйлар. Бүген уже 3нче көн. Сәбәпләре нәрсәдә? Мәсьәләгә Рүзәл Шәрипов ачыклык кертергә тырышты. Республика районнарында урып җыю эшләре бара, шуның белән бер рәттән чәчүгә әзерләнәләр. Нагрузка бик зур булачак, быелны азык әзерләү, уборкада, чәчүдә практически барысы бер туры. Хәзер нинди проблемалар бар, яңа уңышны сакларга урын җитәчәкме һәм ашлыкка бәяләр нинди? Бу хакта тулырак Инзилә Хусаинова. Яшүсмер питбайкерлар Казан халкының тынычлыгын ала. В этом году мы фиксируем значительный всплеск появления таких транспортных средств. Ничен питбайк һәм скутер белән идарә итүче балык булмаганнар саны елдан-ел арта. Һәм моңа каршы ничек көрәшергә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. 2024 елгы Ефәк юлы ралли чемпионнары КамАЗ-Мастер командасы ярышчалыга кайтты. Команданың җиңүе безнең өчен горурлык, безнең шәһәребез өчен, безнең республика өчен. КамАЗ-Мастер командасын Бигеш аэропортында Илдар Сафиуллин да каршы алды. Минзәләр районының Бакчасарай авылында 300-гә якын умыртада бал кортлары үлеп беткән. Бу соңгы елларда Татарстанда иң зур югалту. Монда 7 хуҗалык умыртачылык белән шөгыльләнә. Без бүген исәпләп карадык. Бер хуҗалыкта уртача 200 мең, икенчесендә 1 миллионга якын табышны югалтканнар. Барысына да басуда зарарлы бөҗәкләргә каршы сибелгән гербицид сәбәпче дип уйлыйлар. Соңгы көннәрдә авылдагы фермер рапсны эшкәрткән була. Ул умыртачылар белән сөйләшергә ризамы? Бүген Рүзәл Шәрипов Минзәләр районына юл тотты. Искенәргә һава җитмәгәч, алар үстәге мендәргә менеп йөргәннәр менә. Хәниф Зияддиновның Әлиякшәмбе кичендәгенә бол кортлары тавышыннан гөжләп торган бакчасы бүген тынып калган. Кайберләре генә селкенә. Кортлар дүшәмбедән үлә башлый. 41 умарта оясында да бер үк хәл. Бу 41 семьяны тапкырласак 6 меңгә, потому что семьялар 6 меңгә кеше сата. 40-на 6 мең 240. Юкка китте ди. Бакчасарай авылында 50 хуҗалык бар, 7сендә бал корты тоталар. Бәлә беркемне дә урап узмаган. Иң зур зыян күрүчеләрнең берсе Сабитовлар, 60 умарталары булган, ярты миллионга якын зыян килде диләр. 10 рамлы семьялар, 11 мең. Һәр сонасы һәр семьяда, булар 12 рамлы семьялар, аларда 15 меңлек кенә санаган семья хакын. Монда 60. Ярты миллионга ким түгел. Бу ничетай моральный ущерба. Мисал өчен, шушы бер уяда ким дигәндә 20 мең бал корты яши. Һәм алар көчле гаиләгә әверелеп бергә эшли башлаганчы ким дигәндә 3 ай кирәк. Димәк, быел алар инде берничектә бал бирә алмый булып чыга. Зөфәр Шәмсетдинов умартачылык белән 33 ел шөгыльләнә. Кортларның бер өлеше узган елда агуланып үлгән була, әмма 80%-ның кырылуы беренче тапкыр. Элегрәк хәбәр итәләр идем, бер 2 елдан, 4 көн алдан газетада чыгайда объявление, менә шундый җирләр авыл эшләре барабыз дип. Алар көндез эшләгәннәр дип уйлыйм мин. Авыл халкы бал кортлары 5 чакрым ераклыкта урнашкан Рапс басуында агуланган дип фаразлый. Үсемлекләрне эшкәртү турында алдан хәбәр итүче булмады диләр. Хәлнең сәбәпләрен ачыклау өчен хәзер районда махсус комиссия төзелгән. Комиссия составында басуга да чыгып, пробалар алдык, уматалардан да пробалар алдык. Күпме шыкырт үлгән, күпме яшь кырт үлгән һәм башкалар. Һәм инде менә шушы документтан чыгып, безнең югалтулар исәпләнелә һәм инде акча нине күчерелә. Узган ел Теләчедә 265 оя корт үлгән иде. Аңарчы 2 ел рәттән Арчада меңләгән умарта корты кырылды. Әлмәт, Зәй районнарында да мондый хәлләр теркәлде. Аграр хуҗалыкларга басуларны бары тик 3-4 класслы матдәләр белән генә эшкәртергә киңәш ителсә дә, бу таләп үтәлми булып чыга. В течение последнего времени Хәзер агрономнар кырларны химия препаратлары белән елдан-ел күбрәк эшкәрттерә, әмма кайберләре үсемлекләргә 1-2 класслы матдәләр сибә. Ул бөҗәкләр өчен бик зарарлы. Агы балга да керә, бал кортының организмы да көчсезләнә. Исән калсалар да кышны чыга алмаска мөмкиннәр. Бакчасарай авылы янындагы кырларны зарарлы бөҗәкләргә каршы Илнур крестьян фермер хуҗалыгы эшкәрткән булып чыкты. Бүген аның агрономы халык белән очрашуга килде. Алар чыннан да рапска 1 класслы гербицид сипкән. Бүген алар гаебен таныды һәм зыян күрүчеләргә чыгымны капларга вәгъдә итте. Аның действиесе бар 10 көнгә бара. Ул инде
Құртларына соқлап болмайынды, конечно, аларны битінде күн сайын шығармайыншылар тұрып болмайынды. Ағоны сипмасаң енді рапыс бітәдір енді. Біздің енді руководителер мировое соглашениеға риза, кімнің көпме өлген, көпме неткен, ущербны возмещайтабыз деді. Крестьян фермер хужалығы район газетасына әлі жай башында қырларны 2 ай давамында эшкәртәчәге турында игълан урнаштырган булам. Әмма төгәл көден язмый. 2 ай буе кортларны уяда тотып булмаячагы көн кебек ачык. 2020 елда авыл хуҗалыгы министрлыгы булдырган инструкциядә кырны эшкәрткәнче 3 көн алдан кисәтергә кирәк диелгән. Моның өчен телефонда махсус чатлар барлыкка килгән. Әмма бакча сарайда андый төркем дә юк, элемтә дә юк. Белгечләр авыл хуҗалыгы предприятиеләре өчен штрафлар аз дип саный. Бүген крестьян фермер хуҗалыгына карата 2000 3000 га. Әгәр юридик затларга да 10 100 меңгә чаклы. Әйе, әз булса да күпмедер, әмма ләкин югалтулар бит. Бик күпкә 10-20 мәртәбә артык булырга мөмкин. Хәзер Татарстанда 9,5 умартачылык рәсмиләштерелгән, 148 мең умарта бар, әмма документлары булмыйча да тотучылар байтак. Бу вакыйга күрсәткәнчә, киңәшләшеп эшләмәү һәм бер-береңнең мәнфәгате турында уйламау ике як өчендә миллионлаган чыгым китерә. Эшкәртүләр ясагынчы сөйләшеп, бергә умартачылар белән дә очрашып, күпме авыл җирлегендә умарта бар. Ничегрәк хәл итеп була? Качанрак, ничә сәгатькә? Казан һәм Минзәлә районнарыннан Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңгасыр каналы. Республика синоптиклары кисәтү таратты. Бүген төнлә һәм иртәгә көндез Татарстанда яшенле яңгыр вакыты белән көчле җил көтелә. Кайбер районнарда боз яварга мөмкин. Бүген кичке 8-дә Казанда да яңгыр явып узды. Бездәге һава торышына атмосфера фронты тәэсир итә. Явым-төшемгә карамастан җылы булачак. Иртәгә температура 29 градуска кадәр күтәрелә. Татарстанда уракка техникада авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре дә әзер, тик урып җыю иртәрәк башланды. Ул хәзер терлек азыгы әзерләү белән бер вакытка туры килә. Шуңа күрә эшче куллар җитмәскә мөмкин. Бүген Тәтеш районында узган зур киңәшмәдә шушы проблемаларны хәл итү турында фикер алыштылар. Амбарларда узган еллардан калган миллион тоннадан артык ашлык саклана. Яңа уңышка урын җитәрме? Аны нинди бәягә сатачаклар? Күтәрелгән темалар турында Инзилә Хөсәйнова. Обмолотили 27 первых гектаров. Тәтеш районының Нур хуҗалыгы кырлары бүген монда республиканың 9 районыннан авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре җыелды. Быел терлек азыгы әзерләү белән урып җыю эшләре бер чорга туры килгәнлектән, эш күп булачак ди республиканың авыл хуҗалыгы министры. Шуның белән бер рәттән августта чәчү дә башланачак. Димәк, барсына да җитешү мөһим. Техникага кытлык юк, ләкин ярдәмгә эшче куллар кирәк булачак диләр. Практически барса бер туры килә, нагрузка зур булачак. Шуңа күрә менә бөтен районнарга, бөтен хуҗалыкларга менә бүген дә безнең семинарда әйтелде, комбайннарга булышчылар, помощниклар да кирәк обязательно, нагрузка бик зур булачак. Бүген көндә кемнең возможность бар, нагрузкасы күп, арендага барырга, комбайннар анда карарга кирәк. Хәзер республиканың 13 районында уракка төшкәннәр әлегә Татарстан буенча гектарыннан уңыш уртача 36 центнерга якын чыга диләр. Төрле районнар бар, мисал өчен Лаешта гектарыннан уртача 17 центнер булса, Зәйдә 50-дән артык. Бу ада соннар куандыра. Теге район зур булгач инде бер ягында бераз яңгырсызрак урынайды. Скипетр дигән сорт, һәҗим кезге будайның скипетр дигән сортын бер айтабыз белән көндә. 30 тирәсе урожайность, 12% влажность. Соңгы елларда җәй коры килү сәбәпле авыл хуҗалыгы тармагы алдында торган тагын бер бурыч мөмкин булган кадәр күбрәк мәйданнарны сугару. Чөнки андый җирләрдә уңыш гектарыннан 100 центнерга кадәр чыга ди авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре. Әйтик, киләсе елга Тәтештә 272 гектар җирне сугарырга җыйналар. Моның өчен инде быелдан ук ясалма күлләр әзерлиләр. Киләсе елга Тәтештә мелиорация эшләре өчен федераль үзәктән субсидия алырга җыйналар. Сугару уңыш күләменә тәэсир итми калмас ди белгечләр. Климат шартларында сугарылы җирләрдә сугарылмаганы белән чагыштырганда 3 тапкыр һәм хәтта 4 тапкыр уңыш артыграк. Бернинди агроприемда моның кадәр уңыш бирә алмый. Тәтеш районы ел сайын мул уңыш җыеп ала. Узган елдан да амбарларда 150 мең тонна ашлык калган. Удобренияларны кулланабыз. Республикага караганда почти 2 мәртәбә артыграк. Аннан соң инде барбырда уходы запасилым дибизинде без 3-4 мәртәбә инде фунгицидный, инсектицидный обработкалар. Хәзер республика элеваторларында узган елдан калган 1 миллион 50 мең тонна ашлык саклана. Аны чит төбәкләргә һәм башка илләргә сатып җибәрү өчен Зия утрау шәһәрчегендә логистика үзәге ачылуын көтәләр. Ашлык саварга бүген проблем без күрмибез. Бүген көндә
Безнең теге зур промышленный элеваторлар да бар. Хуҗалыкларында урыннары бар. Бүгенге көндә 5000 тонна ашык савырлык урыннар бүген запаслар бар. Урып җыю эшләренә әзерләнгәндә техника белән дә проблемалар була. Запас частьләргә ихтыяҗ кисәк артты диләр. Быелны проблемалар булгач, күбрәк российскийларны тоже карыйлар инде. Российский, китайскийларны тоже карыйлар. Кырларда уңыш өлгереп килә, атна ахырына кадәр республиканың барлык районнарында да уракка төшәчәкләр. Инзилә Хөсәйнова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов үз социаль сәхифәсендә балалар катнашындагы аварияләрнең саны арту мәсьәләсен күтәреп чыкты. Квадроцикл, мотоцикл, питбайк һәм скутерларга утырган балалар өчен тулысынча ата-аналар җаваплы ди ул. Чөнки бу төр транспорт уенчык түгел, алар белән идарә итә белмәү аяныч нәтиҗәгә китерә дип яза Татарстан рәисе. Җәй башыннан республикада мототранспорт катнашындагы аварияләрдә бер бала үлә, тагын 6-сы җәрәхәтләнә. Бүген безнең хәбәрчебез Рания Абдрахманова инспекторлар белән Лаеш районына рейдка чыкты. Юл йөрү кагыйдәләрен бозучы яшьләр хакында алдагы материалда. Лаеш районының Боровое Матюшина бистәсе. Инспекторлар килүгә үк квадроциклны туктатты. Рульдә 13 яшьлек малай. Техника йөртү таныклыгы булмау турында сүз дә юк. Машина йөри торган урамнардан җилдерә. Инспекторлар питбайк белән идарә иткән тагын бер 15 яшьлек малайны да туктата. Әти-әнисенә карата беркетмә төзиләр. Әнисе баланың мондый техникага утырып чыгып китүе турында сөйләүдән баш тартты. Әмма бистәдә мондый мисаллар бик күп икән. Ну, если мотобат, то нет, полиция, то можно. А если вот мотобат есть, то нельзя. Ну, я катался в одну ночь, короче, Боровых с другом на 5 вот. Урамда мототранспорт белән идарә иткән балаларны күреп халык таптырый. Төнлә каты тавышланып, зур тизлектә йөрүдән бигрәк авария китереп чыгармагайлар иде диләр. Мондый техникада балалар йөрергә тиеш түгел. Йөрсәләр дә только урманнарда, только үз территорияларында яки белмим, берәр проселочный урамнарда, но никаким образом алар монда чыгарга тиеш түгел. Куркыныч инде балалар өчен дә ишек инде шулай. Ну, әти-әни карамыйлар инде, бер нәрсә дә әйтмиләр. Минем ике балам бар. Мин аларга бу техникада йөрергә рөхсәт итмәс идем. Бик куркыныч. Монысы Питрәш районының Киек авылында төшерелгән видео. Аны халык интернетка куйган. Машина йөри торган юлдан зур тизлектә бер генә тәгәрмәчле питбайклар узыша. Рульдә балалар. Июль башында Лаеш районында квадроцикл белән идарә иткән 10 яшьлек малай юлга чыгып, машинага бәрелеп үлде. Пассажиры имгәнә. Башкортстанда кичә генә питбайк белән идарә иткән 16 яшьлек малай тротуарга чыга һәм 3 кешене бәрдерә. Берсе үлә, икесе авыр хәлдә. Югыйсә мондый транспортта бары тик махсус урыннарда хәрәкәтләнергә ярый. Инспекторлар әйтүенчә, кагыйдә бозучыларның саны арткан. Сезон башыннан шундый 400 техника штраф стоянкасына куелган. При задержании таких малолетних водителей до 16 лет 16 яшькә кадәрге яшүсмерләр өчен ата-аналары җавап бирә. Материалларны балык булмаганнар белән эшләү бүлегенә җибәрәләр. 16 яшьтән зурракларга административ җаваплылык каралган. Штраф күләме 5000-нән 15000 сумга кадәр. Татарстанда иң күпләп сатыла торган мототранспорт ул менә шушындый эндуролар. Алар 200 мең сум тирәсе тора. Шул ук вакытта балалар өчен тәкъдим ителә торган питбайк, скутер, квадроциклларның бәясе 60 мең сумнан башлап 500 мең сумга кадәр. Алар зур тизлек җыя ала. Әмма шул ук вакытта әйтик, квадроциклларның тизлекне чикли торган җайланмалары бар. Мондый техниканы балаларына дип әти-әниләр еш ала ди сатучылар. Һәм килешү төзегән вакытта мототранспорт белән идарә итү кагыйдәләре хакында кат-кат кисәтәбез диләр. Елдан елга продажалар безнең арта и төрле кешеләр ала. Балалар да, подростклар да, зур кешеләр дә, әтиләр, әниләр, ну күп кеше как бы ярата башлый мондый транспортларны. Кешегә техниканы выдавай иткәндә безнең бүтән менеджерлар һәр кешегә аңлата, что бу техника машиналар, юллар өчен түгел. Квадроцикл белән 16 яшьтән техника йөртү таныклыгы алып кына хәрәкәт итәргә мөмкин. Анда да юлсыз урында гына. Питбайк һәм скутерларга да зур юлда йөрү тыела. Алар белән спорт буларак шөгыльләнү өчен махсус мәйданнар кирәк. Тик әлегә моны күпләр кылагына элми. Һәр хәлдә хәзер һәр экипаж көн саен ким дигәндә бер баланы туктата. Лаеш һәм Питрәш районнарыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Кеше Казанда трамвай тәрәзәсен таш ыргытып ваткан Ират бүген метр электротранс оешмасына гаебен танып килгән. Ул депо хезмәткәрләре һәм йөртүчедән гафу үтенә. Бу гамәлен нервлары какшау белән бәйләп аңлаткан. Шулай ук предприятиегә зыянны капларга әзер булуын әйтә. Исегезгә төшерик, билет өчен 42 сум бирергә теләмәгән Ират трамвай йөртүче белән сүзгә килеп, шау-шу куптарган иде. Нәтиҗәдә җәмәгать транспортына 100 000 сумга якын зыян килә. Бүген Ефәк юлы ралли-рейды җиңүчеләре КамАЗ-Мастер командасы ярышчылыга кайтты. Узышчыларны Бигеш аэропортында тантаналы рәвештә каршы алдылар. Чемпионнарны котларга КамАЗ заводы генераль директоры Сергей Кагогин белән ярышчылы шәһәре мэры Наил Мәгдиев килгән иде. Быелгы халыкара ярышта Дмитрий Сотников экипажы беренче урын яулады, Эдуард Николаев икенчедә. Илдар Сафиуллин репортажы. Бигеш аэропорты бүген зур спорт мәйданын хәтерләтә. Монда җыелган халыкның нинди команданы каршы алуы, аларның язуларыннан һәм монда киемнәреннән дә аңлашылып тора. 2024 елгы Ефәк юлы чемпионнары легендар КамАЗ-Мастер командасын каршы алалар. Җиңүчеләрне иң беренчеләрдән булып КамАЗ заводы генераль директоры Сергей Кагогин һәм Ярчалы шәһәре мэры Наил Мәгдиев сәламләде. Сегодняшняя победа, она, наверное, особенно цена для нас. Әлеге җиңүнең кыйммәте аеруча зур, чөнки бүген команданың туган көне. КамАЗ-Мастер оешуына 36 ел. Нәкъ менә 36 ел ул җиңүләргә таба барды. Башта кечкенә генә команда иде бу, хәзер дөнья дәрәҗәсендә танылдылар. Ярышларның һәр көнендә алар белән элемтәдә тордык. Шундый батыр егетләр белән горурланабыз. Огромное спасибо за хорошие результаты нашей команде. Беренче чиратта командага рәхмәт әйтәм. Кемнедер айрасы килми, алар бердәм булганга җиңүгә ирештеләр. Гаиләләре терәк, спонсорларның өлеше дә зур. Татарстан рәисенә дә зур рәхмәт. Рөстәм Миңнеханов һәрвакыт үзе килеп, барсын сынап карый, киңәшләр бирә. Команда өчен чын талисман ул. Ефәк юлы раллинда җиңүчеләргә гади кубок кына түгел, бүләк сыйфатында ак юлбарыс сыннары тапшыралар. Бу көч, җитезлек һәм чыдамлык билгесе. Быел йөк автомобильләре классында КамАЗ-Мастер командасыннан Дмитрий Сотников экипажы җиңүче булып танылды. Бу чаллы егетенең әлеге халыкара ярышта инде 5нче уңышы. Ул Ефәк юлында рекорд күрсәткеч. Ул әлеге уңышны команданың бердәмлеге белән бәйләп аңлатты. Здесь вся команда отработала. Бу команданың уртак җиңүе уңышка ирешү өчен һәркем үз өлешен кертте. Ел башыннан ук техник, физик яктан да тырышып әзерләндек. Күп көч куйдык. Техникалар сынатмады. Техника өчен минем айрым горурлык, чөнки үзем техника өчен җаваплымын әйе. Шуның өчен бик әйбәт ярыш килеп чыкты. Менә бу безнең Ак Тигр, бу безнең экипажның гына түгел, һәр бөтен команданың да бүләге. КамАЗ-Мастер командасының тагын бер вәкиле Эдуард Николаев быел икенче урынны яулады, ә безнекеләрнең төп көндәше МАЗ белән идарә итүче Сергей Вязович 3нче баскычта. Команданың җитәкчесе Эдуард Николаев безгә быелгы ярышның үзенчәлекләре турында сөйләде. Очень интересный был в этом году маршрут. Быел маршрут үзенчәлекле иде. Монголиядә беренче тапкыр бардык. Ул үзенең табигаты, юллары, таулы участоклары белән шаккаттырды. Җиңел булмады, көндәшебез дә көчле иде. Песками, камнями, очень было непросто. Бигеш аэропортына КамАЗ-Мастер командасы узышчыларының гаиләләре якын кешеләре җыелган. Алар ярышның һәр этабын җентекләп карап бардык диләр. Команданың җиңүе безнең өчен горурлык, безнең шәһәребез өчен, безнең республика өчен, безнең кешеләрнең куллары белән ясалган машиналар елдан ел беренче урыннар ала. Думаю, кешектә дә шулай булыр. Без әтиебез өчен бик горурланабыз. Без өйдә дә, тормышта да, эшендә дә без һәр вакыт бергә. Когда папа выигрывает, я рад. Когда я выигрываю, папа рад. И все рады очень. Естественно, гордость. Горурлык хисләре кичерәбез. Шул ук вакытта әни кеше буларак мин бик борчылдым. Котлаулы ярыштан соң КамАЗ-Мастер командасы якын кешеләр янында ял итәчәк. Аннан соң яңа сезонга әзерлек эшләре башлана. Ул полигондагы күнекмәләр һәм техниканы камилләштерү эшләре. Иң мөһиме, яуланган җиңүне алга таба да саклап калырга кирәк. Илдар Сафиуллин, Булат Абдулманов, Яңа гасыр каналы.
Татарстанда был 8 балага исәпләнгән яңа 8 мәктәп төзелә. Берничә учреждениедә өстәмә корпус ачылачак. Бу хакта Дәүләт Советы рәисе Бердәм Россия партиясының төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин Россиянең мәгърифәт министры үткәргән штаб утырышында сөйләде. Ул видеоконференция режимында узды. Онда мәктәпләр төзү һәм ремонтлау буенча президент программасының үтәлешен карыйлар. Татарстан объектларының әзерлеге югары дәрәҗәдә булган төбәкләр исемлегенә кергән. Республикада мәктәп ашханалары, бассейн, спорт заллары ремонтлана. На регионах лидеров и по строительству. Мәктәпләр салу ремонтлау буенча алдынгы төбәкләрне аерым атап үтәсем килә. Чечня, Татарстан, Мәскәү өлкәсе, Түбән Новгород, Петербург кыенлыкларга карамастан, әгәр эш дөрес оештырыла икән, бернинди тоткарлыклар да булмый. Разные регионы, как в правительстве, так и по партийной линии кураторства у нас осуществляется. Мы внимательно за этим следим. Хочу твердо и убежденно сказать, все запланированное к 1 сентября, а часть, которая запланирована до конца года, в этом году будет успешно завершено строительством и капитальным ремонтом. Татарстанда Донбасстан келген балалар өчен җәйге ял оештырдылар. Бер сменада 27 яшь үсмер. Алар Мариуполь, Торез, Макеевка, Ясиноваты, Шахтерск шәһәрләреннән кайтты. Барысы да котлаулы язмышлы. 2014 елдан булган хәлләрнең үзәгендә яшиләр. Кайберләренең гаиләләре Россиянең башка шәһәрләренә күченеп китә. Балалар Яшел үзәнең Раифа бистәсендә ял итте. Экскурсия чыкканнар, милли ризыклардан авыз иткәннәр, хәтта кайбер татар сүзләрен өйрәнәләр. Бүген исә кичкенә сабантуй оештырдылар. Приехала я из Мариуполя, добирались мы 2,5 дня. Встретили так тепло. Никита Акименкоға 14 яшь Мариупольда туган. 2014 елгы хәлләр вакытында да махсус хәрби операция башлангачта аларның гаиләсе шәһәрдән китми. Даими атышлар, бер ай бункерда яшәү дисеңме барысын да күрәләр. Татарстанга беренче килүе, Казанны да, милли ризыкларны да, мондагы кунакчыллыкны да шаткан. Пригласила меня сюда мама. Мне все понравилось. Живу я с мамой и отчимом. Барысы да ошады, хәзер безнең шәһәрдә тыныч, йортларны ремонтлыйлар, яңарталар, буйлар. Дома, перекрашивают новые, реставрируют. Назар Печентовский да Мариупольдан махсус хәрби операция башланганнан соң гаиләләре 1 ел Белгородта яшәгән. Күптән түгел кабат үзләренә кайталар. Хәзер тормыш җайлаша бара. Татарстандагы ял истә калачак ди. Кремль буйлап йөрүне бик ошаткан. Если будет возможность еще сюда раз приехать, я обязательно приеду. Мөмкинлек булса тагын киләчәкмен. Яңа дуслар таптым. Күпме матур хисләр кичердек. Мариупольда кыен, кешеләр ач иде. Һаман атышлар булды. Хәзер хәрби хәрәкәтләр тына инде. Постоянно. Ну, слава богу, что уже боевые действия не так сильно продолжаются. Раифадагы укыту тәрбия учреждениесе Донбасстан 27 баланы кунак итте. 14-тән 16 яшькәчә булган авыр язмышлы малайлар. Алар Россия һәм Татарстан тарихы белән таныша. Көн саен психологик тренинглар узалар, экскурсиягә чыгалар, Казанга Зия утравына барганнар. Запомнился аквапарк хорошо. Аквапарк бик ошадым, анда вакыт бик күңелле узды. 2 көн елгада yüздек. 2 дня по реке плыли. Донбасстан килүчеләргә 10 көнлек смена Татарстанда беренче тапкыр үткәрелә. Аны Россиянең мәгърифәт министрлыгы республикадагы хәйрия фондларының берсе ярдәм күрсәтә. Яшүсмерләргә җәмгыятькә яраклашырга булышуны, безнең ил белән таныштыруны күздә тоталар. Проект необходимый. Дети, которые во взрослой жизни будут жить. Бу балалар Россия территориясендә яшәячәк, алар безнең законнарны, тарихны белергә тиеш. Монда уздырган һәр минут, һәр сәгать тәрбия чарасы. Минута – это мощное воспитательное воздействие. Балалар иртәгә илләренә китәчәк. Бүген Раифадагы күл ярында алар өчен кичкенә сабантуйда оештырдылар. Гөлназ Сайфетдинова, Алена Струминская, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда хәзер контракт төзеп хәрби хезмәткә китүчеләргә бер тапкыр бирелә торган акча миллион ярым сумга җитәргә мөмкин. Әлеге сумма республика, оборона министрлыгы һәм район шәһәрләренең түләүләреннән җыела. Документны имзалау тәртибе турында безнең каналда дүшәмбе көнне узган Җиңү армиясенә кушыл телемарафонында белгечләр җентекләп сөйләде. Аны Россиянең һәр төбәгендә яшәүче кеше һәм чит ил гражданы безгә килеп имзалый ала. Моның өчен телефон аша гариза калдырырга, хәрби комиссариатка яки сойлау алу пунктына барырга кирәк.
По прибытии кандидата в военный комиссариат муниципальный или пункт отбора. Кандидат хәрби комиссариатка яки сайлап алу пунктына килгәч, аны бер көн эчендә теркиләр, медицина тикшерүен уздыралар. Моның өчен паспорт, гаиләсе, балалары бар икән ЗАГС идарәсеннән таныклык кирәк. Бер тәүлек дигәндә кандидат сайлап алына, инструктаж үтә, кирәк-ярак белән тәэмин ителә һәм автобус белән күмәкләшкән төстә хәрби частька озатыла. При этом получив всю необходимую помощь в виде снаряжения, обмундирования, рюкзаков, а также необходимый инструктаж. Татарстанда дәүләт советына депутатлар сайлауга әзерлек дәвам итә. Хәзердәге кылучыларның документларын тикшерәләр һәм теркиләр. 427 кеше сайлауда катнашырга теләк белдергән. Алар сәяси партия вәкилләре һәм үз-үзен тәкъдим итүчеләр. Бүген матбугат очрашуында КПРФның Татарстан төбәк бүлеге җитәкчелеге сайлау кампаниясына әзерлек барышы турында сөйләде. Партия исемлегендә 25 кеше. Бер мандатлы округлар буенча тагын 46 коммунист документлар тапшырган. Алар уртача алганда 43 яшьтә. Араларында профессорлар, укытучы, фермер, СВОда катнашучылар һәм студентлар бар. Дәүләт советының 6-нчы чакырылышында КПРФ фракциясендә 6 кеше иде. Агитация вакытында алар республиканың зур шәһәрләрендә яшәүчеләр белән актив эшләргә ниятлиләр. 7-нче чакырылышта яңа фракциябызны булдырабыз дип уйлыйбыз, арттырабыз дип уйлыйбыз. Әле мин моны программаның дәрәҗәсен саклап калырга, саклап кына түгел, үстерергә кирәк. Аны шуның өчен безнең төпле нигез бар. Эшләр без, барыбыз, йөрибез, агитацияны уздырабыз. Тархан тарихи мәдәни телевизион бәйгесенең 3-нче сезоны тәмам. Ул 8 ай дәвамында барды. Бу бәйгедә Татарстанның 16 районы, Саратов, Әстерханнан 250 укучы катнашкан. Финалга 6 укучы үтә. Җиңүче Казан энергетика көллияте студенты Яхья Зарипов. Әлеге чара республиканың мәдәният министрлыгы, КФУның халыкара мөнәсәбәтләр, тарих һәм көнчыгышны өйрәнү институты тәкъдиме белән оештырыла. Тархан тапшыруы Яңа гасыр һәм Универ ТВ каналларында күрсәтелә. Бәйгенең бөтен финалистлары да КФУның тарих институтына максатчан укырга керә алачак. Алар өчен әти-әниләр, укытучылар белән бергә Татарстан музей тыелуклары һәм археология объектларына 2 көнлек тур бүләк иткәннәр. Бүгенге шундый яңалыклар да хәзер реклама, аннары Рәүф Шакиров һава торышы турындагы мәгълүмат белән таныштырыр. Исән-имин булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Продсклад «Победа». Средства для мытья посуды «Сорти» 169,90. Туалетная бумага «Альфио» 8 рулонов 149,90. Представьте себе свободу. Настоящую, пожизненную свободу от процентов. Когда можно брать деньги бесплатно всю свою жизнь и не платить по ним проценты. Участвуйте в уникальной акции в честь 15-летия Центра Финанс и получите шанс на деньги без процентов навсегда. Узнайте, как осуществить свою мечту о свободе в ближайшем офисе Центра Финанс. Казанда якты тәэсирләр өчен Бауман урамы 31-нче йортка кил. Тылсымлы урманны күрү, үтә күренмәле дөньяга чуму, сюрреалистик супермаркет. Булар барысы да дворец впечатлениедә. Все лето в Казанском цирке. Водно-цирковое ревю на счастье. От мух Мухаяр. Послушай, Позис умеет удивлять. Теперь и встраиваемый холодильник. Экономичный и тихий. С продуманным внутренним обустройством и зоной свежести. Наглядной и удобной панелью управления. Успейте заказать на сайте pozis.ru. Исәнмесез. Сезнең белән суйда мин Рәүф Шакиров. Киләсе тәүлектә Татарстанда һава шартлары атмосфера фронты йогынтысында формалашачак. Урыны белән кыска вакытлы яңгырлар, яшенле яңгырлар һәм көчле җил көтелә. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Арча, Балтач, Яшелүзәндә болытлы. Урыны белән аяза. Урыны белән явым-төшем фаразлана. Көндез температура +26-28, төнлә +14-16 градус. Кама, Тамагы, Чүпрәле һәм Кайбышта болытлы. Яңгырлар көтелә. Көндез температура 26-28, төнлә 14-18 градус жылы. Чистай, Аксубай һәм Нурлатта болытлы булачак.
яңгырлар фаразланмый. Күндіз температура плюс 26-27, түнле 14-17 градус. Сорман, Әгірже һәм Минзәләдә болытлы. Мында да яңгыр явашак. Температура күндіз 25-26, түнле 14-15 градус жылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Аздақайда яңгырлы һәм болытлы күн. Күндіз температура 25-26 градус, түнле 14-16 градус жылы. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә болытлар куера. Зиядә температура күндіз 27, түнле 16 градус жылы. Болытлы һәм явым-төшемсез булачак. Булгарда күндіз 27 градус, түнле 18 градус. Болытлы була, әмма яңгырлар көтелми. Алабугада күндіз температура плюс 25 градус. Болытлы булачак, яңгыр явачак, түнле 15 градус жылы. Казанда болытлы булачак, явым-төшемсез. Күндіз температура 28 градус жылы, түнле 17 градус булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасын 752 мм тәшкил итә. Җил төньяктан секундына якынча 4 метр тизлектә. Дымлылык 40%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин, Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.